Сәлем, синең белән Урамда каналы һәм без Казан урамнарындагы сораштыруларны башлап җибәрәбез. Бүгенге тема ул химия. Безнең 5 сорауга да дөрес җавап биргән кешегә бездән суперприз. Димәк, башлыйк. Халиуллина Айгөл. Миңа 21 яшь. Мин медицина университетында. Казанский колледж технологий дизайн, Судриева Рашида Шайхеевна. Шарыпова Элина, строительный архитектурный университетында. Ашико нәрсә ул? Су. Су булай. Су инде. Вода, скажи. Әйдәгез икегез бергә. Су, дөрес. H2O ул су. Углекислый газның формуласы. СО2. Ой, блин. СО2. СО2. CO2. CO2. Нәрсә ул O3? Озон. Ну и CO2 у хава. Ага. Углекислый газ. O3 озон. O3. Нежен кисәге. O2 кислород, O3. Углекислый, что ли? Юк, O дип башлана. Кислород. Ну, O3 кирәк безгә. так. Озон түгелме? Так, O3. я понял, что не помню, просто это... Озон, скажи. Озон. Менә бит аңлыйсың. Понял. OH, не азот. Так, тоже кислород, но что-то Кислород и кислород. белмейм. Одан башлана. О. Ой, белмейм. Реакция тизлеген арттыра торган мәддәләр ничек атала? Катализатор. Естественно. Катализаторлар. Давай, ты переводишь, я отвечаю. Ты переводи. Тандем. Окей. Я не понял. Они ускоряют процесс реакции. Эти вещества. Катализатор. Ускоритель. Нет. Мин хәзер кабызам секундомерны һәм 30 секунд эчендә сезгә Менделеев таблицасындагы 10 элементны атарга кирәк бу. Киттек. Аурум. Ай-яй. Аурум, плюмбум, так, кислород, углерод, так, сейчас, свинец, так, 10 секунд тагын 5 әйбер, 5 элемент. серебро, Ага. я не помню, азот, сера, так, что еще? Тагын 2. Всё, вакыт бетте. Башладык. Кислород, водород, углерод, уран, бор. 5 булды. Марганец, тимер. Тагын 3 кирәк. Ксенон. Вакыт бетте. 1, 2, 3. Калий, натрий, бром, бериллий, алюминий, хром, хлор, бром, йод, хлор. Хлорны әйләнче тапыр әйттең бугай. Остат. Ярый. 20 секунд эчендә шәп результат. Безнең 5 сорауга да дөрес җавап бирдең һәм безнең суперприз. Иң беренче булып 5 сорауга да дөрес җавап бирүче кызыбыз безнең. Рәхмәт сезгә бик зур. Азот, Берәү, фосфор, икәү. Өчәү, дүртәү. Тагын 20 секунд. марганец. 5әү, Ничего керек булсын. Феррум. 10, 6. Алтау булды, 9 секунд. 7 секунд. 6 секунд. 5. Ярый, киттек. Медь, железо, кальций, калий, магний, 5 булды, тагын 5 кирәк. магний, йод, Ага. тагын нәрсә инде, магний, йод. 10 секунд. Ой, жен кисәгем. Тагын 4 кирәк. Так. Ой, не вспомню.
Склероз еще один. Булды Александр. 2, 3. Озон, аргон, алюминий, медь, сейчас, секунду, нейтрон, не знаю, сейчас, я все забыл. Красава. Так, подожди, кислород, углерод, цезий. А сколько? Секунд. Черт, я не помню больше. Всё. 1, 2, 3. Водород, азот, кислород, железо, кальций, калий, магний, а, 3 тагы. золото, серебро и медь. Biz bugungi kunda Kamal teatri yor bo'yinda, Qobon yor bo'yinda ham Totarsha anglovchi kishilar, yoshlar bor. Lekin ko'p tugul. Anglovchilar ko'p, сөйләшүчеләр аз.